Кіші түрлі фажиғалардан бик көп хаталардан сабақ алырға тиеш болса да, бик көплер қорықмыйша бұл хаталарны өз тұрмышларында да қобатларға ярады. Vardır bit ol. Vardır indi. Ede prova etip qarayım. Prova etip qarayım. Ha? Prova etip qarayım, var mı yok mu? Ben şimdi oraya kişi gidelim sen ha например предлагать ben ha ürüge предлагать. Yok. Yani görmüyorsun. Bilmem. Senin ol ayberin nerse bulganını men bilmem. Ben, во-первых, bugün içmedim mi? Niye görmüyorsun? Burasına isi kile, niye görmüyorsun sana ise? Sen meni içkenlerdi bilesin ne bu? Ne? Ha? İsi kile. İçmesen. Mana tutardı. Tutar, içmegen bolsa sen ürüge bolayım. Машина йөртүчеләр команда иминлек тойышларын, балаларын махсус кресларда йөртүне безнең полиция хезмәткәрләре тарафыннан административ җавапка тарттырмас өчен генә дип уйлыйлар. Алар үзләренең иминлекләре өчен кайгырмыйлар дисәк була. Алар без күргәндә генә электро җаен табалар. Алкоголь эчемлекләр кулланып, руль артына утырырга ярамый дигән канун күпләрнең аңына һаман да барып җитми күрәсең. Шулай булмаса, даи хезмәткәрләре әледән-әле аракы сөрем астында машина белән идарә иткән шоферларны туктатмас иде. Мен бүген әйме, вас ішкенем. Абетта. Ей. Үрмәме сиңа, ник көрмәме сиңа? Yani görmez kötüsün ya. Yok, мен сиңа не көрем? Yok, ben seni предлагать бит ürüge. Sen bit ürüge тиеш, әгәр içmәмсәң. Yani Еш түгел мен сиңа үрге, сен білесіңме? Менің мында бір-бірде шықмай шақа, Сен мені алып жүрмекші боласың мені? Ой, дура. Сен керек місің ғой бір? Yok, керек ме реально? Керек. Yok, шындап айтам. Шындап айтам. Менің шықмай бар бір. Нара шықмаса, илат едім, пожалуйста. Тоқтарып, приборға арасың ба, жоқ ма? Жоқ, өзің өрі башты. Балисқа барасың ба? Прибор görüyorsun mu? Mesela предлагать бит приборны. Білем сен нәрсе предлагать еткеніңі. Исерек шоферларын туктаткач, алар төрле хәйләләр уйлап таба башлый. Машина йөртүченең спиртлы эчемлек куллануыннан шикләнгән очракта, даи хезмәткәре аны алкотестерга өрдереп карарга тиеш. Бу очракта да шулай булды. Ладно, мен дурак малай түгел. Мен Yok, sen bu протоколны тутырып йөргән малайым. Yok, менә син нигә өрмисең сен, әйт әле. Потому что мен үргән не должен. Должен менә син. Не должен. Менә син дә запах алкоголя почувствовал. Не должен. Син не почувствовал еще. Син алкотестер что ли? А? Син беренче түгел, тапшырсың ғой тугыз. Тыңлап тор. Беренче сер түгел. Сиңа шу керегиме? Сиңа керегиме соң? Мен ойлаганым син моның белән. Yok, сиңа керегиме соң? Менә син дә орак Син Феликс, син нормальный малаймы? Нигә? Yok, мен сиңа реально әйтәм. Нәрсә әйтәсең килә? Әйт. Әйтмәйм бер сүз дә, менә син нормальный Yok, малаймы? нигә шиберсең рулда? Шибермә. Мен içмәдем бит бүген. Нигә алайса өрмисең? Мен не көрмейм сиңа? Мен не должен бит сиңа закон буенча өргән. Өргә? Не должен. Söylese seni предлагать asfalt sütürge. Sen sütürge diyor. Жибер мен ayım. Приворга arasın mı değil? Жибердим. Arasın mı değil? Arasın mı değil? Arasın yok mu? Sıralı. Приворга arasın mı? Yok mu? Yok. Yok mu yara? Спиртлы эчемлек кулланып руль артына утыручылар аз түгел. Ел башыннан 78 очрак теркәлгән. Аларның 14-е кабат исерек хәлдә эләккән. Руль артына спиртлы эчемлек кулланып утыручыларга карата чаралар катгый булса да, араларында хатын-кызлар да очрап куя. Безнең ел башыннан бүгенге көнгә тикле 78 кеше исерек хәлдә тоткарланды. Шуларның 17-се кабаттан утыручы. Һәм әйтергә кирәк, 3 хатын-кыз арасында да бар. Eli yarı insan kolunu. Like Mongolia bergen. Eğlenirken de maglayın. Анда бояңа проектны айттылар, күчкә тутып айттылар. Кузгалып киттеләр. Bu mafsan bunu çağırırlar mı? Шаһарлар битен. Даи хезмәткәрләре белән сүзгә сүз килеп, ачуланышып утыручылар да очрый. Кайберләре үзләренең хаталарын танып, хастаханәдә тикшерү үтүдән баш тарта. Кемдер оялып, башкалар күрмәсен дип, эчүләрен танырга мәҗбүр була. Күп очракта исерек шофер мин эчмәдем дип күзгә төтен җибәрә башлый. Тормыш яме һәм дөнья матурлыгы аракага түгел, гаилә һәм балаларга барып тоташсын иде. Башкаларның хаталары сезгә үрнәк түгел, сабак булсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.